Язып тор пока. Бөтенесе чәчәк алып килә, мин пицца алып килергә булдым. Сиңа, юк, алып китмәгез пока, яме. Бер. Бик күркәм концерт. Рифат, котлыйм вообще. Ну, кыяфәт синең, мин мәңге көнләштем инде. Мисс Нечкәбил 2019. Теге, әйтәләр бит, кайвакыт хатын белән бәхәсләшәбез инде. Хатын әйтә, минем шул бер кило туда-сюда йөри, минем 5 кило туда-сюда йөри менә. Теге, ашамаска кирәк. Ә син, Рифат, ул шундый зур бәхет тазара алмау. Беләсең, ул чыннан да син теге Ул сиңа гына бәхет кебек ул, Даниш. Син просто оренбургский рысак. Ал пиццаны ач әле, мин шуңа теге хәзер синең беренче пицца түгел бу, весы бу, братан. Шуңа күрә мин сиңа нәрсә бүләк итәргә дип уйладым, уйладым да хатыннан тиз арада веса китерттем. Миңа просто бик кызык, ничә күпме микән синең весың хәзер? Кушама, брат. Настоящий. Бас әле жюри генә. Әтәрәе куелган, куйдырттым. Дамир, мин тамашачыга ничә ел үземне 48 кило алдым дип сөйләп бердем, әмма бөтен дөреслек ачасың син хәзер. Ну, хәзер ботинка белән анда теге эчтәге резинкаларның весын алып куябыз. Плюс микрофон еще. Так, тукта, тукта. 58 килограмм җәмәгать. 58 килограмм. Рифат. Мин хәт тем более микрофон белән полный 80 булам. Әле көмеш сипучкам да бар. 79. 79 төгәл икән. Кара әле. Бер килога ябыкканмын. Рифат. А? Бусы си, бу сиңа, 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 сиңа. Ну мин әйтәм бит теге, миндә веса ябыгыр өчен булса, синдә, дустым, тазарыр өчен. Көн саен хотя бы 100 граммга тазара башласаң, Алла бирсә, Рифат, әйме? Алла бирсә. Аена ул була 3 килограмм. И бер 10 айдан соң Син нормальный, солидный ир-ат булырсың дип уйлыйм. Приблизительно мин менә ниттем, менә шундыйрак булырга тиеш. Красавчик. Тавышың да керрәк чыгар дип уйлыйм. Бу бит финалист белән кушылыр әле. Шуңа күрә, Рифат, эшләрең барсын, чөнки бу этапны мин уздым әле теге Инстаграмда карыйм, син тырыша-тырыша өй саласың. Иң мөхиме, теге эшләрең әйбәт кенә барсын, тамашачың яратсын, оборот әйбәт барсын, куянныкы кебек булмасын инде. Теге куян белән бүре бизнес ачып җибәргәннәр икән. Хәзер кишер сатып ал, ну куянның сатуы әйбәт бара, кишер саталар болар. Бүре 3 сумнан алалар да, бүре сата шушы ук кишерне 5 сумга, куян 3 сумга. Бүре килгән дә әйтә икән, куян син дурак мәллә ди. Шул кишерне өч сумнан аласың, өч сумнан сатасың. Синең бит доход юк, ди. Куян крутой, доход чор дим, зато какой оборот, дип әйтә, ди. Оборотың да яхшы булсын. Бик күркәм концерт, дуслар. Чыннан да, мин инде теге үзем дә артист буларак карыйм, ул сәхнә бизәлеше, костюмнар, музыкантлар, чыннан да теге бик күркәм, мәгънәле концерт. Моннан да әйбәтрәк концерт күрәсегез килсә, декабрьдә минекенә килегез. Болай бик шәп. Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров, җан дустым!